Маш, А, ну кил бире. Киләм. Как, нинди вакыт иде как раз это? Нинди ай бомбежка как раз кончился. А, август, сентябрь, начало сентября. Вот тоже видите. Подсказывать. А там подсказывать, подсказывать. Ну, да, да. Ну, без, рядом тордык же, рядом, да, да. как одной семьей. У них пятеро детей, без меня пятеро детей. Ер шундый татарлар да бар. Германия белән Болгария ватамын дөньяны. Атка салсаң, ат тарталмас без күргән нужаны. Вот шо, без күргән нужалар, точно. Вот такой поговорка. Никакой. Ну, в общем, нидә бомбежкада, конечно. Алар 31 елдан торалар. Ә без 34 елдан Пензенский областьтан без күчтек. Ә бу Ростовский нидән, Морозовскийдан, да? Сез последний тордыгыз. Морозовский, да. Морозовский. Да, Прям үзе бывший, Морозовский. хәзер дә ул бывший Ростовский иде, хәзер или Волгоградский. Ну, Ростовский хәзер тоже Морозов. Хәзер. Ростовский. Иде Каменский. Станция Морозовский. Вот, анда. И перед, перед, ну, нәрсә дим инде, әлдә до войны күчтек. Ничәнче? Сугыш, сугыш башланды. Бу отечественный түгел, ә финский сугыш башланды. Вот шуннан бирле шул финский карточный система, а, не карточная система, списочная система, какой-то торырга башладык. Опять по этому, по По спискам. карточку. Такие продукты тоже. Ну, можно было, әлде, торырга можно было. Ә вот как сугыш башланды, бу сугыш башланды, тут уже кайтырак булды. А бу Без списочная система сез инде Сталинград, о, Царицында идегез. Ну да, да. Сталинградтан Да, әле. Сталинградта, да. Ну, анда без... А сез күчтегез, әйтәсез, Пензенский областьтан, а сез Ростовскийдан. Ә мин Аланчыкта. безнең семья күчте. Биш Морозов. яшеңдә, что ли, синең? Ә? Синең биш яшеңдә, что ли, күчтегез? Шулай как-то. Ну, белмим, мин помню Не этот. помнишь, да. Биш, бишәү идек без семьяда. Ә, әни миңа әйтә, поездда килә, без әни әйтә, хәзер килә ревизорлар, проверять документлар, билетлар. Ә болар, по-видимому, билетлар алмаганнар. Без миңа, и не барыбызга әйтә, хәзер алар елашкач, елашыгыз. И без как там завыли, бу инспектор әйтә, «Да ладно, пошли, ну и и Пошли, короче. китте. Әһә. Ну, вот и шул Вот. нужаны первый сугыштан башланып, и шул отечественный сугышка кадәр анда инде бик тук иде. Сразу 23-ндә как немец шундый шәһәр иде, прямо шундый погода иде. Да и вообще августта бик йылы иде. И сентябрьдә йылы, и октябрьдә йылы. Без в середине октября безне немец куып җибәрде. Еще жара была. Без качан мендек анда югарыга нигә. Ну вот, по прямой, ничек ул, первой станция называется же. Максим Горький. Максим Горький хәзер. Ә раньше по-другому занимал, назывался. Воропонова. Вот дорог, Максим Горький назывался станцией Воропонова. Воропонова. Да, шул юлга чыктык. Шуннан, значит, все, немец үзебезне куарга тотынды. Бомбежка тукталды. Бомбежка юк. Немецлар килделәр. И безнең урамга ике танк остановился. И Бу кайсы урам? Дубовский. Дубовский, Котлубанский. Анда А без күрше тора идек. татарлар анда бик күп иде. Прямо вот так вот рядом. До полотна почти татарлар. Шул авыл иде, татар авылы и назывался. И шунда нигә без кай мәктәптә укыдык, и сразу раненый тотынды не поступать, мәктәпне яптылар. Бу әтисе үлгәч, уже күпме Сугыш, яшәдең? да, бу. Әтиең үлгәч, син эшкә кердең, бандаркага, бучкалар ясарга. После шестого класса он. Ә мин җиденчене бетердем, и артыкка да киләлмәдем, 2 ел, 3 ел даже. 46 елны гына мин фельдшерско-акушерскийга кердем. Аннан бетергәч, мединститутка кердем. Ну вот шул. Ну бу сугышка тик әллә, да? Юк. Сугыштан соң. А, сугыштан соң. Да. Ә, сугышка тик, значит, бомбежка 23 нидә августта. Шундый тоже әтәм вот якты икән, беркем не ожидал ничего. И самолетлар очып йөри иде. Как бы, как бы они такие. Берсе бик биек, ишетә, только тавышларын ишетә идек. Думаю, ну, наверное, ерак әлдә. Бездән фронт ерак, шулай думали. И аннан бер көне шул 23-ндә как тотынды безне, безне бомбить итәргә. Ну, бездән дә татар авылы бернинди производство юк. Вот только Оланнар, әбиләр, ирләр тоже юк, карт ирләр генә. И безне по окопам, по домам бомба бәрә такой. Зур бомба, тонновый, безнең изба янына. Артыннан ук зажигательный бәрә, чтобы шул изба емерек янсын. Прям вот шундый аларда хитрый надумка, наверное, булган. Коварныйлар. Коварные, ага, чтобы бер такта калмасын вот после них. Ну, и тем более без на окраине тора идек. Шәһәрдән центральный районнан ланнар белән безнең боларның Рәшитләрнең йортында иде ике окоп шулай. Ну, такой. Бомбоубежище. Бомбоубежище такой. Я кыйты такталардан, өстендә үлән, үлән өстендә. Ну, в общем, на скорую руку да, ясаган. И безнең йортта, и безнең урамда шулай куштылар, йөределәр. Шул нидән, шул оккупируйте. Уже алар киткәннәр, может быть, немецларны, ә мы, мы еще ничего не знали. Тәрәзләрне газетлар белән ниләр итәбез инде, клеить итәбез. Ничего не помогло. И безнең изба вот шулай утырды. Түбәне генә калды. И монда тонновый бомба прямо шунда. Урамга, по-моему, төште. Урамда, да. Изба каршында тонновый И бомба. разнесло весь Ә безнең урамда, вот безнең шулай Дубовский, вот бу урамда вот шулай пересекает такая прямо над оврагом, овраг. Овраг иде. Ну, анда Тирән овраг. Шул помой- Хава апа тора иде. Ну, бу Алар- Хава түгел, үзгә Хава апа. Үзгә? Да. Ә, Сезнең родственник. Козловскийда алар тора иделәр. Вот, да, ә, да, да. Козловский, Да, а бу да. Дубовский. Хава апаның ире мулла иде Исмаил абзи. Ну, мин беләм Хава Мин апаны не ишеттем. помню. Син Әбү забыл, наверное. Исмаил абзи Козловскийдагы мәчетнең мулласы. Ул Ә, 30 ну вот. 36 елны алып киттеләр же аны. И все, не, артык кит кайтмады. 36 елны? А не перед войной? Потому что минем безнең 36 ел. дядябез Байгин Ахмедулла абзины тоже кайдыр килгән булган мулла. И алар аны кунакка алганнар. И безнең вот ни әниемнең, әтиемнең племянницасының ире Союз утилда иде директор. И ул тоже ул мулланы чакырган кунакка. И үзен сразу перед не перед войной, а уже война началась, алып киттеләр, и даже кайтмады артык ул. Ну, аны алып кая алып киттеләр? Фронткамы? Юк, фронтка түгел. А, ну, ФСБшники, не, КГБшники, НКВД, короче. НКВД. Ну да, ну вот куда их собирали, коварное такое место. Как же называлось? Так, ну, Желтый да, дом. давай әле мин, мин Желтый сөйлим. дом. Как Сөйлим это? этот хәзер. Желтыймы? Желтый дом. Юк, юк, совсем алып киттеләр. Совсем. Вот Солженицын анда булган потом. ГУЛАГ, ГУЛАГ. ГУЛАГка. И анда качан малайлары үсте, бары бересе белде. Ну, без аны әйтәм, Әдһәм исме дә, Әдһәм әйтәм, бар бел хоть әтиең нәрсәдән үлгән. И анда язганнар. Все хранился, подавился костью. Костью. Ну, надо было. Үтергәннәр, конечно, бөтен. Алар были политические ниләр. Контингент такой. Ну вот, безнең инде прямо вспоминать, вот, даже теләмим вспоминать, как беләсеңме, әпәй юк, шәкәр юк, чәй юк, бер зат та юк, су юк. Ә су без оврагның, овраг шулай Саицага төшә, и анда шул точки, җирдән су. И старые колодцы анда были, когда-то Бабаев сад был, кемдер тоткан сад, и Кое. Коелардан. И шуннан шәһәрдән дә килеп су алалар, и безнең авылдан да кружкалар белән җыябыз. Чыгым суы. Ну, чиләк, конечно, чиләк алып барабыз шулай. Значит, бездә җиде кеше, боларда тоже. 14-15 кешегә эчәргә даже су җитми иде. Чәй кайнатырга су җитми иде. Ну, аннан качан ишеттек, что элеваторны разбомбили анда, нине, э, кондитерский заводны разбомбили анда. Фабрика кондитерский кая конфетлар. Хафиза апа боларныкы. Хөсәен абзый иде армия нидә, сугышта. Хафиза апа самый старший калды. Рәшит, мин и минем апам. Дүртәү. И бу кондитерский фабрикага. Еще Маһирә минем кебек кызлары бар иде. Вот одногодки. Миннән моложе. И шул шунда барабыз, анда солдатлар басканнар, үлекләр шулай куйганнар. Немецлар так. Мы думали, әһә, охраняется еще. Яннарына киләбез, авызларына ниләрен кан агып тора. Ничек вот куйганнар үзләрен. Они как были сторожлар, охрана, да? Будто бы вот они существуют. И шунда Маһирә белән анда әз генә падка калган, шул бочкага. Отчаянный иде моның сестрасы. Мин төшәм анда, болай китә алмыйбыз, давай төшәм. Төште дә аннан чыгара алмыйбыз. Анда патка, аяклары белән каттары. Ә монда артта тоже торалар. Нам тоже нужно, урыслардан да. Ну давайте быстро чыгарыгыз үзен, чыгарыгыз үзен. Ну мин тарта алмыйм. Бу тоже, ну тартып чыгарды үзен кичкә. Чыгарды, аякларын себердек. Ну, ничего вроде, әзер-әзер генә падка җыешып киттек. Аннан бу Хафиза апа белән ниндидер складка керделәр. Анда булган сахарный песок, мы думали, ә ул цемент. Моның җилкәсенә цемент, малай самый. Ул сезгә ничә яшь иде ул вакытта? Ну, сиңа иде 14, да? Да, Миңа меньше. 11. Меньше, если он не кия. Совсем дети. Были. И шул цементны тартып китердек. Аннан әниләребез нитте. Шулай, ну, так рады были. Алла, яхшы хоть чәй эчәрбез. Стали развязывать, да, цемент анда. Шунда. Хоть телдә, хоть дела, да, хоть что делай. Ну, в общем, аннан немецлар килгәч, все остановилось. Все, и хәзер син сөйлисең. Бу бомбежка кончилась, танки остановились, и бу нигә колодезга немецлар тотындылар су өчен йөрергә. Аларның булган ниләре, стоянкалары, кая вот, Пожарка. Ну, Козловский когда-то даже. была пожарка, Козловский она даже. милиция, а рядом военкомат, да, хәзер. Вот шунда аларның булган базалары, шунда хәзер вот моны алып киттеләр. Сөйлә, ничек син алып? Вот, значит, все бомбит, и ты, ты, тихо, төште бераз тихо гына вроде. Это и мин без разрешения атылып чыктым аннан бомбоубежищедән. Әтәм хәзер багам, нәрсә анда, что-то ауланды монда. Баксам, заборлар ауган, весь кругом ровно, урамга чыктым. И немец килә. Немец килә, бунинда таккан автомат, кулында чиләк, брезентовый чиләк. Су белән шул барган оврагка су өчен, по-видимому. Әһә. Күрде мине дә немец. Рус, ә мин назад китә. Автоматын буниннан салдыра. Розетка монда бармы кая булса? Хорошо, с тобой. Газет. Чыктым, значит, балам немец анда килә. И сравнялся минем белән, и мин кире йортка керергә вроде. Не, сто, не, Рус, и автоматын буйныннан салдыра, и әтәм хәзрәт, наверное. И киләм янына миңа чиләкне бирә, шул брезентовый чиләк су эчендә. Зур түгел такой, ну, может быть, Литр три. 6-7 литр, может Атлар быть. эчерә торган. Тар шундый, элке атлар эчерә иделәр шундый чиләкләр. Вот. Бирде миңа и пошли вроде. И киттек, шул по Дубовской барабыз, бер урам узык, малай килә. Малайны да Русь бирә. И все. Тоже, ну, мин так и тотып торам шул чиләкне. Килдек ары, эчәм инде шул. пожарка янында, анда немецлар машина тора, йортта зур анда пожарканың ниләре, машиналары. Все, и анда тоже гражданскийлар да, и, ну, помню, анда да гимнастеркадан да бер кешеләр бер 6-7, может быть, 8 кеше. И безне икебезне даже. И күп вакыт иде, не помню, дело бераз генә кояш утыра башлады. И безне рус урамга чыгардылар. Анда заборы да бар, калиткасы да атмаган, значит. Урамга чыктык и пошли. Ике яктан ике автоматчик, арттан тагы бер автоматчик. И киттек анда Кулыгинский мост. Әлки иде ул, хәзер мост юктыр инде, наверное. Ну, Да. Помнит. И Аска, ну, дом Голдобина, анда, Идел янында, в общем. Килдек ары и уже пока бер кучада үзебезне, мин әтәм нигә помню отлично вот даже тышка чыгарга әтәм, ну, мин башымда уй качырга ничек тә булса. Күрсәтәм немецка, пис-пис вроде да. Вот помню все это, как вчера. И янтыка киттем дә анда. Үзем багам, үзем писаю. И бетте дә. Балам бакмый миңа, мин, значит, ары угылга, чтобы за угол китәргә, Русь кычкырып җибәрде дә, и тукталдым мин. Тагы кача алмадым, в общем. Ну, Аннан безне, аннан шул немецлар, анда үлгән немецлар, бер өчме, дүртме немец үлгән. На себе, на себе. Вот шулай палкалар куеп, нитеп, дүрт кеше, өч кеше Хранили. Китердек ары шул немецларны, үлгән немецларны. Ну, зурлар түгел, бит, яшь малайлар Солдатлар, такие. Да. Үлгәннәр, труплар. Шуларны ташыттылар. А? Ташыттылар шуларны. Ну да. Эй, анан караңгы төштә машина килде грузовой, Студебекер япкан. И шул күпме анда бар иде мужиклар ниләрне, и шул машинага и алып киттеләр шул Песчанкага. Вот поселок Песчанка моннан бер өч чакрым, наверное. Беләм мин ул Песчанканы яхшы. Анда пруд. Ары китерделәр анда проволока белән загороженный халык, гражданскийлар да, военныйлар да. Ну, видать, җыялар лагерь анда. И станция анда же, железная дорога ерак түгел шундук. И, значит, күпме анда, не помню аны, сколько анда побыли, и в один прекрасный день становись анда. Алар арасында даже сөйлиләр русча да, анда күп алар арасында украинецлар иде. Немецчә. Немецлар да служили, формалары, все это. И, значит, вагонга машинага подъехали железная дорога, тора вагоннар, телячий вагоннар. Прудбой. А? Прудбой. Юк, шул ук Максим Горькийда инде. Ну, С края биредә. Песчанкага, через него кирәк Песчанкага барырга. И вот аннан бире китерделәр. И бер вагонга күпме машинада бар иде безне. Ә дальше уже не помню. Яптылар и все анда. Ә вагоннар тора иде күп анда. И вот торабыз күпмедер ничә, может быть, сутка, может быть, еще больше. Бу мужиклар әйтә, анда халык йөри гражданскийлар туда-сюда. Ачлар, просите кушать вроде, хлеб или что-нибудь, кем дә булса бирер. Ну ладно. И все, и поезд тронулся, китте. Ә кая, кайсы әтә, наверное, Германиягә или душегубкага үзебезне яндырырга. Не знаем, ка бара, шул тәрәзә генә бераз күренә. Кем белә анда, ну, старшийлар, где, через какие города там. И китерделәр шул Мариупольга. Мариуполь, Азовское море. Украина. И все, значит, заезжает машина, ары, анда, значит, бараклар озын такие, бер, ике, өчме или дүртме шундый бараклар озыннар. Первые бу яктан, значит, янтыктан ишек, и төшерделәр дә располагаться. Анда, значит, бывший или свинарник булган, или коровник булган. Ә, үзеннән Мариупольдан только күренә ерак анда, кичен особенно утлар яна качан. Сез все ачлар да. Ну да, ашамаган, эчмәгән беркем дә абсолютно даже. И, значит, бер кат китерделәр, значит, кухня килде. Ә, бер зат та юктыр, анда тары, тары пшено нитмәгән, арчымаган пшено, шуны пешергәннәр. Кайсылары шартлаган, кайсылары чиллатуган да. Ә, тарелкалар бер зат та юк. И вот кемдә шапка, пилоткага наливай сюда, теге черпак белән җыйбай да. Лак янда. Тары, тары ул нәрсә? Ул шул. Тары шул. Проса. Проса, проса теле. Моны мин тавыкларга ашатам шуны. Пшено атам. Эчендә пшено. А, ну, вот бер кат. Арчымаган бодай инде. Да, арчымаган, да, арчымаган тары. И вот шул барак, озын барак, да, ә, идәне бетонный. Ике якка ятып торалар анда, раненыйлар да бар, значит, мондыйлар да. И Бу Мариупольдән син? Ә? Мариупольдәме? Да, да, шул коровник. Мариупольдә. Да. Күпме анда, вот я не помню аны даже абсолютно күпме анда. Вот бер кат кына. И то мин не помню, нәрсә мин нәрсә дә Алла белсен. Врать не буду. Или алмадым бер зат та, ашый алмадым. В общем, не помню, врать не буду. Ну вот, теперь, значит, так. Анда озак тордыгыз. Ә? Кая алып киттеләр? Мариупольдән. Мариупольдән, значит, кая да алып китмәделәр. Без анда расположились, ничә көн анда жили, значит... Что делали? Загорожено, бездән ерак түгел угол поворачивается шулай загородка, забор, биектә проволока и фонарь, яна фонарьлар кичен кабызалар. И анда тора часовойлар. И бер төнне, әлдә хәзер случай тагын да әйтәм, значит, иртәсен килә шул формадан офицер немец, аның белән гражданский да икәү. Ну, таза малайлар тоже без формы, без ничего. И бу немец бара шулай тибәрә аягы белән, кайсы селкенми үлгән, хоп, тегеләр аякларыннан эләктерәләр дә тартып чыгаралар, кай итәләр анда. Вот такой, значит, үлгәннәрне. Ну, ачтан да анда күбесе үлде. И вот так, төнне күк күкрәде хват, җил купты. И әтәмәкче барып, балам, нәрсә анда нидер шлеп, бик шулай шум такой какой-то, әтерсең нәрсәдер шлепнул, шартлады. Чыгам анда, шулай калитка бик зур түгел, ике яктан ачыла, тибәрдем, ишекләр ачылды. Караңгы, утлар янмый, прожектор янмый. И балам тегеннән теге якка табан забор егылган. Ә шул малайкасы моннан бергә без. И без все время рядом үзе белән аерылмадык. Витька аты иде. Вот. Мин әлдә сорадым үзеннән, каян син? С Красного Октября әйтте. Я был у своих, домой ехал, и как раз вот попал бомбежка туда. И меня вот так я попал сюда. Вот ерак түгел Дубовскийда булган монда кадр родняларым. Вот. И шул малай янымда тоже. Мин киләм янына әйтәм, Витя, Там забор упал, бежим отсюда, подохнем мы тоже здесь. Вот. Ужас малая. Ты это, не, сейчас убьют, а там да и свет не горит, там никого нет, ни черта. Ну, оставайся, я пошел. Мин шустрый идем, так күгәрченнәр тота идек, тут күгәрченнәр ырлый кой качан кемнән күршеләрнекен. Ну, не хочет там, ладно, я пошел. И чыгам да ятам, и корсак өстә барам, ерак түгел, забор егылган. Ә беләм, что анда башында проволокалар, может, алар под током булырга. Шулай барам, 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 баксам артымнан килә ул тоже. Миңа әйтә, смотри, там под током сейчас убьет тебя ток. Осторожно. Килде дә багамыз, ну, так вот тут. Аякларым белән дүрт аякланып уздык заборны и киттек кая утлар яна, шул Мариуполь самый. А уже дело к заре было, шла и уже заря чуть ерактан. А и диңгез анда же рядом море. Киләбез первый, уже яктыра башлады, уже якты уже күренә. Кая, крайний забордан бактык, беркем дә күренми. Икенче заборга киттек, анда әби бер катын пожилой, видать, еренә. Маманя, маманя, кычкыра үзенә. Теге килде яныма, күрә үзе. О, вы откуда? Из лагеря убежали, наверное. Нас предупредили, если будут хранить, будут вешать на площади. Текайте, текайте отсюда. Вот идите туда, вот так вот, это, тут станция, тут немцы, а вот так вот пойдете, там никого немцев там нету. Только вот возле вокзала и там немцы, а туда нету вглыб. Немцев там нету. Вот идите, и там бригады стоят в поле. Она, чекайте, чекайте. Мин әле белмим нәрсә слово чекай. Значит, ну раз вот, значит, почекайте, почекайте. Догадались, что подождите вроде. Она китерә шулай узелок, чепрәк, ну, полотенце похож, чепрәк такой. И анда, значит, картошка в мундирах, әпәй, и, по-моему, даже итме, маймы кисәгәндә. И вот идите, идите, вот так вот, идите, быстрее уходите отсюда. И без киттек. И бардык, оказывается, анда овраглар, лес, все. Щилкин бардык, бер изба да күренми. Без противоположную сторону куда-то киттек. И аннан уже караңгы төшә башлады, шулай кояш утыра, баксаң, ерак анда шулай туп-туры төтен, труба, төтен күтәрелә, кара төтен. И без пообрадовались, ну, значит, анда населенный пункт. А уже арыдык инде, ну, надо двигаться. И килдек шул нигә. Анда, оказывается, шул стоянка, бригада колхозныкы торган. И теперь, значит, беркем дә юктыр. Землянка, шул землянкадан төтен чыгып тора. Теге Витька төште, ул миннән старшийрак та. Ишекне ачты, анда сөйләнәләр мужиклар. Эй, откуда вы? Вроде огольцы мы нәрсәдер анда. Ну ладно. Да мы вот, давай Янгаларга, тут с родителями ехали на телячьих вагонах, и мы вышли погулять, а поезд ушел. А потом уже рассказали, наверное, да ясно, мы уже поняли, откуда из лагеря убежали, значит. Ну ладно, добро, давай. Ә сиңа күпме иде? 13 яшьме? Да, он еще вот так вот. Ага. О, Пацан. Анда шул конюшня, ә тегендә дальше мин даже ары бер катта даже бармадым да, анда хәзер сыерлармы, нәрсәләр анда белмим. И без берничә кат атта ике пар ат җигелә и салам полядан анда. Салам тиядек и, в общем, китерәдек салам шул кая атларга, ашарга нәрсә. Короче, эшләдегез бу. Да, ну, вроде работали. И Боларга киләләр качан, китәләр, киләләр аннан гражданскийлар. Анда поселок греклар тора, русские греки. После уже мин узнал это дело. Ну, уже сейчас сөйлиләр, все нормально. Ну, вот күпме вакыт үтте, уже сылыклар китте. И бер прекрасный көнне бер кем дә анда немецлар да, бер кем дә килмиләр. И машина килеп тукталды, грузовой машина. Фургон такой же. И автомат белән басып тора, немец тегендә тора. Выходи, Русь. И все, күпме анда идек без, не барыбызны. Шул машинага, и все, тут и поехали. И алып киттеләр, и китерделәр опять вокзалга. Понял? И анда тора телячий вагоннар. Машина белән подъехал, прямо ишегенә ачтылар ишекне дә и сходу ары. Не барыбызны. А син озакмы анда идең вот у этих? Ну, так и күпме анда, белмим, может, бер ай, может быть, больше. Уже ссылклар, я помню, что уже ссылклар тотынды уже. Ну, кар әлдә яумый. Вот. Теперь, значит, вагонда бер заттан да утырырга да, бер зат та юк, басып торырга гына. Яптылар, щелкнули и все. Шул тәрәзә генә. Как нинди вагонда китерделәр бире, примерно шундый вагоннар, а то даже зуррак вагоннар. Вот. Теперь, значит, тора, тора, торабыз анда, бу мужиклар это, ну вы хоть это выгляните туда и просите, там слышно, что уже сейчас сөйлиләр анда, ниләр, что-нибудь покушать, там кусок хоть хлеба. Уже барак атын анда ланнар белән, тетя, хлеба кусочку, анда, ради Бога, ради Христа, ну, өйрәтәләр инде монда ничек сөйләргә. Ә без Витька белән икәү генә яшьләр, тегеләр ни барысы в годах уже все такие. Ну, бирделәр анда әпәй, тагы нәрсәдер, и все, артык никого нет. И шул, помню, шул кусокларны шулай анда күпме идек, бер 20 кешегә якын, наверное, может быть. Бүлдең. Шул весь покрошка, бер катка бергә. И все, значит, хоть авызга опять кисәк это. Ну, короче говоря, аннан килеп составны соединили, еще зацепили и поехали. Ну, болар тәрәзәдән күренә уже станциялар ниндиләрдә кая проезжает. Бу анда бер мужик такой битый, видать, офицер мы булгандыр. Наверное, нас в Германию везут. А ты, Кася, это, наверное, в душегубку, скорее всего, наверное. Они уничтожают вообще русский народ. И ехали, ехали, кая туктала, тора басып тора, ачмыйлар да, бер ашатмыйлар да бер зат та. И так и в один прекрасный раз тукталды, и торабыз, торабыз, анда халык йөри, значит, монда где-то вокзал или ерак түгел, значит, тупикта тора. Вот, аннан, значит, килделәр, ачтылар, опять машина, машинага төяделәр и поехали. Опять не знаю, кайда. Ну, бер ике сутка, наверное, ехали, как бы не больше. Ну, басып тора, качан басып тора, долго басып тора, шилкен кемгә генә цеплять итеп алып китәләр. Вот мин не помню, а почему Днепропетровский анда язган, мин качан объяснение да. А мин думал, и Киев анда язган, Днепр, Полтава. Теге якта Полтава, а без бу якта. Вот алар Полтава город мы или область Полтавская, Галушники называли их. Ну, я, короче говоря, төяделәр, опять бу машина и киттек. Алып киттеләр. Барабыз, барабыз, анда урман, без сосналар, шулай машина выходит, аны поселкалар проехали. И киләбез бер озын авыл. Проехали весь үзен шул авылны, авылның очында тукталды. Все, ачтылар вагонны и тора здание одноэтажный. Анда ерак түгел избалар, значит, авыл. Комендатура. А? Комендатура. Теге булган или садик булган, или же этот лечебница, мы, вот такой, потому что одноэтажный и уртада, значит, ике якта комнаталар. Кабинетлар. Ә, ну, ниндидер учреждение булган, наверное. И алар арасыннан ике анда немецкий формада, ну, как немецлар киенгән ничек, вооруженныйлар шун, сөйлиләр урысча, ломаным языком. Я хожу вам, дивитесь, смотрите, не убегайте, ибо вас без предупреждения тут охрана кругом. Ну, понятно все. Ну, объяснил, что качырга, если задумаете, мында охраняет так, что убьют сразу, без предупреждения. Все, бер комнатага, икенче комната напротив, шул ике комнатага поместили. Анда ике этажлы ниләр тора, кроватьлар, значит, булган нәрсәдер, или заранее приготовили, наверное. Прям кроватьлар жизнь приготовили. Ә? Ну, булган или больница. Да, нәрсәдер булган, ну, не знаю, меня не интересовался. Ну, короче говоря, шул көнне үзебезне ашаттылар, килде машина, котел зур шундый будка, и котелоклар, һәрберебезгә берәрне тарелка бирделәр. Вот, кашык, и шул урысча сөйли кайсы по-хохляцки. Смотрите, не вздумайте убегать, иначе гибель, а так еще будете жить, долго жить будете. Вот. И все. Бер көнме, ике көнме никуда, бер кая чыкмыйбыз, сөйләшәләр монда, нитәләр. Каждый думает, урман рядом башлана, сосналар шундый биек. Аннан килә машина, самосвал бер, и күтәрде дә аннан пилалар двухручный. И балталар. Кечкенәрәк балта, зуррак балталар высыпал китте. И бу хохол, это будем этот, работать будете, будут вас кормить, так что вы не беспокойтесь, не умрете с голода. Ну, не барсы уже такие уже. Ну, все, ага. На второй день килде машина, ике машина, и все, шул пилаларны, топорларны төядек и поехали. Ерак түгел, ну, бер ике чакрым, өч чакрым урманга керде анда, анда ниндидер озеро кебек, и шул төштә тукталды. И начали бу мужиклар пилить итә, ә без талларын обсекать итәбез анда. Мужиклар ниме. Все, в общем, работает. И, ну, все нормально. Иртәсен ашаталар, и кичен ике кат көненә ашаталар. Аннан, значит, ну, гражданскийлар юктыр. Ә авыл рядом. Вот. Аннан что-то ишетелә башлады тавыш. Ана килешәләр, нитәләр, шул урман эчендә үк тоже. Анда ахры местныйларны эшләтергә тоже чыгарганнар. Бульдозер шундук тартып алып китә ары, анда машина килә, күтәрәләр. Кадр, наверное, или Германиягә шул баганаларны. Озын баганалар. И аннан слух килде колакка монда, что передали: ребята, будьте готовы, вас могут партизаны выручить. Придут выручать вас партизаны, будьте готовы. И монда шыр-шыр тихо, не все слух. И уже йокларга да штаннарыбызны да салмыйча ятабыз. Кайчан ятасың башында. Ну, кулларын юарга. И вот так вот көтәбез һәркем, көтәбез, көтәбез. Аннан бер прекрасный төнне тр-т-т-т-т-т-т-т автомат белән. Бу охрана икеме, өч комнатадамы анда немецлар тора иделәр. Наверное, всех побили, берсе дә калмады, наверное. Вот. И килә икәү безнең ишекне ачты да, хлопцы, выходи, быстро выходи, забирайте, больше сюда не придете, что есть, забирайте вроде. И атып чыктык та, все, пошли сразу схода. И караңгы, яктыра башлады, все, урман, барабыз, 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 барабыз. Яктыра башлады, самолет, рамка. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Урман, а ниләр сосналар анда, зонтик кебек вес япкан анда, понимаешь? Ошолай шып-шыма багана, анда сосналар. Ну, ярый. Так и самолет бер зат та эшли алмады. Моны, может, снимать иткәндер, может. Потому что күп же кеше. Икая килдегез. Килдек партизанский отрядка. Землянкалар, кругом землянкалар, землян трубалар гына торчать итеп тора. Все, расположились. Нишләргә? Аннан җыелды бу распределить итәргә, значит. Эшкә. Землянкаларга каянда. Вот тут, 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 тут. Ну, в общем, место һәрберсенә расположение. И бер старший анда, по-видимому, иде. Все время ул командовал над нами. Анда ул меңгә якын шул отрядта булган партизаннар. И вот Ну, все они, примерно очетеде юк да. шул Украина, урман эчендә. Беларусь, все. Колпакның отряды. Алар анда связь самолет белән, рация белән все время сөйләшеп тора. И безнекеләр уже ишетелә, ерак бум-бум-бум-бум, пушкалар аталар анда, самолетлар тавышы ишетелә. Все ближе, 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 видать, кывалар безнекеләр немецларны инде. И вот Рәшит абзый, ә ничек икән әйткәннәр, белгезгәннәр, что немец вас может спасти теге Ну, лагерьга? Не немец, немец. Вот, в смысле, партизаннар могут спасти, да, да. Авылдан анда эшли иделәр, эшлиләр иде, бездән ерак түгел. Местное население. А. Ну, вот алар арасында булган, наверное, может быть, Ул кемгәдер сез... кемгәдер безнекеләргә җиткән. Ага, ага. И быстро, значит, уже не важно, что там такое, что то Да вот так, смотри, могут вылечить. И вот совсем под другие стали не барысы. Ну, ярый, нәрсә сөйлидем, оныттым. На чем остановился? Партизанларда, это Мең самое... кешегә якын Да. иде. А? Партизанларда идегез. То, что уже начиналось, это вот... Мең кешегә якын иде. И Да, да, да. Немец. В общем, примерно йөз кешегә бер командир. После уже узнаю. Ә, без нишлидек? Мин шул Витка малай белән все время рядом без үзе белән. Баштан безне тагында анда мужиклар авылдан тоталар анда ниләр полицайларны китерәләр бире. Монда допрашивать итәләр, кайсыларын үтерәләр, кайсыларын. Вот баштан ата иделәр, анда ерак түгел бездән землянка, анда штаб кебек иде шул. Килеп, это пошли, ребят, там надо дело сделать. Аткан шул мужикны отнесите туда. Яма анда шулай казыган. Баз, Могила. бер базга бәрергә. И без стрәтеп алып китәбез инде күтәрергә. Нет, ары шулай. Аннан атмый башладылар. Прямо вот горлосын кисә, патрон жалко, понимаешь. Вот шулай. Да, ну, анда бар кайсы издевается халыктан, полицайлар шундый вот. Немецларга сатылганнарны, шундый кешеләрне. Зур авыл. Ну ладно. Потом все ишетелә анда тавыш. Мылтыклар, вообще мылтык түгел, пушкалар ближе, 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 ближе. И бу старший Александр, ну, Забыл инде исемен. Ну, старший, да. По-моему, да, Александр. Ну, форма да гражданский, да, тоже. Вот. Вот, ребята, вот такое дело, значит, наши двигают, гонят немцев, они должны, значит, подойти сюда, должен обоз там, немцы собираются отступать, Днепрның бу ягында без, ә без теге якта, значит, Немец. Теге яктан должен килергә войска. Каян двигается. Вот. Так что этот, такую операцию предвидится. Ай, беркөнне, значит, килде дә, собирайтесь, пошли на дорогу. Вот так вот. Значит, обоз немцы, немцы тыл, аларның тыллары анда. Значит, арба, два, ике ат җиккән, бричкаларда, шундый ниләре, ящик кебек, ну, Продуктовый. Что ли? Арба, арба такой инде. Не просто так, а я шулай ясаган, ну, әтеләйде арбамы. Так, и вот нам надо будет их там всех уничтожить, чтобы не ушли они отсюда. Значит так. Ну и все, построил и киттек шул юлга. По лесу бардык, бардык, җиттек. Тропа, правда, машиналар, атлар йөргән, шулай таллар кругом и юл урман эченнән. Вот. Располагать иттеләр. Значит, бу якта бер кеше, бу якта бер кеше, вот шулай шахматным порядком, чтоб друг друга не убивать, не стрелять, если понадобится. Вот. Значит, они там договорились по рации, будет зеленый свет, когда кончится последний узарлар. И расположились, без Витка белән опять рядом, юлга монда таллар сындыргалап, тик вроде замаскировались бераз генә. И һәрберсе шулай юлдан, чтобы күренмәскә. И торабыз, көтәбез, көтәбез, көтәбез команда. Сезгә биргәннәр ни мылтыклар? Юк, бездә юктыр. Без ура, ура должны кычкырырга. И вот, значит, Аларга что по 14. утырып торабыз, тишина, тишина, тишина. И вдруг сразу тык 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 тык. Автомат. Машина килә. Да, машина. Машина Студебекер такой. Это, ну, ГАЗ-69, ничек безнеке. Утырганнар артта ике немец, монда ике. И брезент ачык, анда нәрсәләр туп-туп төягән. А, немецлар тоже йөриделәр Студебекерларда, что ли? Алар йөри. Аларның үзләренеке по-другому надо. Американский же. Ну, алар йөриделәр на них. Да. И вот легковой машина. Узып китте. Кемдә атмый, бер зат тишина. Будет, только когда будет зеленый ракета, предупредили. Не курить, ничего, не разговаривать. Аларбыз. Саламсыз. Яздырабыз. А, Ну, Нурач абый, сөйлә. Тукта, Значит, балам, боевые действия. мыгырдыйлар. Да. Мариупольдан Кая освободили, привели в отряд. Нәрсә Мы әйткән ки? участвовали на боевых заданиях. Это вот что, это объяснительный, да, кебек? Да язган идек нигә, ары Часть язы. отряда вызвали. А, это уже под конец. Под конец уже. Это конец. Ему. А где мы его искали? Нигде мы его не нашли. Где только... Беркая да не числились, потому что молодой был. А помню, записывали. Качан Перми, Пермь писали. Кизил. Фу. В 40 километрах от Мариуполя сделали что-то Работали, где мы на работали. сельхозработах, сельхозработах. откуда нас, затем на Очутились на Украине, недалеко от Полтавы. Вот это название, где вот они были. Это, наверное, Полтава, это область. Золотушники, что ли, где работали на Нәрсә работали, что ты там это? Где работали на... Лесоповальный. Да, а, на лесоповале. А, на лесоповале. С населением. Итак, мы слышали, что... Ну, это я рассказывал уже. Близко партизанский отряд в 1943 году. Нас освободили партизанские, привели в отряд. Мы участвовали на боевых действиях, разоружали немцев, как это, захватили немецкий обоз и что-то еще делали. Наш отряд наступил с тыла на немцев. Значит, они ну, остались... Вот ул турында сөйли иде ул. Да, создали панику, стреляли. Ну, вот хорошо насыли мин. Боевое задание выполняли, нам вместе ушли вперед. Такая мин Мы тут концы искали. Вот как раз этот... Тавыш ишетегез. Да, тавыш ишетегез. На Студебекерах немецлар юл юлында, юлында бара иделәр. Сез анда замаскирован Да, без ятып утырып торабыз. Килә машина узып китте. Аның артыннан опять, значит, мотоцикл с люлькой. Тоже ике немец утырган люлькасында. Ә, немец үзе люлькада түгел, артына утырган, ә люлькада туп-тулы төягән нәрсәдер анда. Тоже узып китте. И потом тишина, тишина, а там дыл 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 звоноклар, ниләр, атлар, тележкалар. Бара, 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 без конца. Ничә анда. И все, бетте. И в одно прекрасное время зеленая ракета. И все. Бу яктан без, теге яктанлар, ура, болар все, в общем, кайсылар, все в капкане были немцы. Может, бик әз качкандыр анда кайсы, да? Побили почти что, атлар шулай ике аякка басып, куркынып, анда выстреллар бит. И кай-то тележканы аудардылар, ниттеләр. Ну, без анда не стали уже долго возиться. Какойларны, значит, күтәрдек, анда халык та күп. И все. Алар калдылар, ә безне әттеләр. Выходи, пошли. Шул команда дали, командир. Ушли. Калган телегаларны, может быть, анда. Нәрсә эшләгәннәрендер, белмим. И без на базу обратно. Все, кайттык кире. Аннан, ну, анда нәрсәдер съедобныйлар бер зат та юк иде, такого нәрсә анда мактанырга ничек. Все такое, то барахлалар, то анда патефоннар, то нәрсәләр. В общем, такой всякий. И оружие тоже, или автоматлар. Ну, короче, ой, киләбез обратно на место без. Анда что они там делали, ничего. Все, обед мы, анда, ужин мы. И на следующий день уже безнекеләр на той стороне. Днепра, да? Да, уже на той стороне Днепра. Ну, моннан немецлар анда кой-какойлар гына, может, калгандыр охрана, да? На следующий день опять, значит, построение киттек опять бире Днепрга. И нибарысын шулай тоже расставили доль. Икшәр, өчәр кеше бик күп иде анда инде, основной, нибарысы халык күп иде. Вдоль линии. И все, в общем, у кого стреляй, прямо убивай на смерти, а у кого нет, ура, кричать и все. И вот так вот опять анда теге яктан ракета, и безнекеләр, значит, тотындылар форсировать итәргә. Немецлар, калган немецлар уже яңа таң ата гына әле дә, и алар ярата тишенеп йокларга, кальсоннардан нидән генә атылып чыгалар төннән, монда өйләрен тра-та-та-та-та-та. Ну, короче говоря, все. Это урманнан получается, да, немецлар? Урман, да, урман. Бу кайсы передовой линияны тотып торган инде. Вот. И теперь, значит, шуннан ук безнекеләр понтонный мостлар, качан монда уже атучы юк тары үзләрен. Сразу понтонный мостлар построили. И все, где-то там, и время много не прошло, җыелабыз бер кучага менә. Ну, кем интересуется, бара немецларны булганда, кайсы әлдә тере, кайсы. И все, теге команда по мосту, теге все. Мылтыклар белән, автоматлар, пулемет кайсысында. И теге күчтек авыл анда, шул Полтава. Зур авыл, площадь уртада. Построение юк, абла избалар, тегендә, монда, анда. Озын поселок. И команда, значит, оружие вот туда складывать. Куча автоматларын все сложили анда. Бу передовой линия китте, тыловойлар монда команда иттеләр. Военныйлар. Все. Теперь уже Кен уза. Давайте, значит, хлопцы, располагайтесь ночевать. А авылга идите в деревню. Ну, да рядом же с Балар. Они должны пустить ночевать. А завтра утром, значит, будет построение. Ну, без Витка белән икәү, безнең белән тоже өчәү, бишәү килдек бер избага. Катын анда, ире юк, кем дә юк анда, оланнары юк, тоже ялгыз гына. Вот нас к вам послали вроде. Ну, хорошо, хорошо, заходите, заходите. Вот. И бу әби ашарга безгә все этот сөйләшә, нитә, яхшы такая. Ну и все. Расположились, все расползлись. Анда иртәсен, короче говоря. Да, әлдә анда шул мужикта берсендә анда бетләр үзен тешли бит. Вот мужик, это, я знаю способ их как уничтожать. Вот сейчас в этот печка у нас горит, там русский печь. Беләсең русский печь? Вот шулай капкач ана каплана, анда бәлешләр пешерәләр нәрсә. Вот аннан күмерне алалар, чтобы ут булмасын. И туда, значит, барахло в шею убить. И, ну, так и сделали, күмерләрне арчыдылар анда, моның штанын, күлмәген анда, затларын, значит, куйганнар. Ну, короче говоря, легли спать, бу трусиктан гына, майкадан. Ага. Что-то запах вонять итә, янган тавыш. Запах. Теге чабышып китте ары, капкачын ачты, тимер капкач такой. Ана пух, дым. Весь анда прилетит иткән, бер заты калмаган абсолютно. Вот, смех и горе, весь. До смерти, в общем. Ну ладно, посмеялись все. Көтәбез әбинең килгәнен. Килде әби. Ой, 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 что ж такое, вы так же, разве можно так, надо было все почистить там все. Да вроде все. Зараз я пойду соседа, там у него мужики были, что-нибудь сохранился. Китерде үзенә штан, күлмәк, пинжак анда. Все, в общем, ладно. Ну, построение. Төзелделәр дүртме, бишме рәт. Шулай. Весь шул урам. Ну, күп кеше иде. И появляется машина легковая, аннан, значит, чыга военный, полковник и ике гражданскийдан, тагын да, в общем, бер дүртме, бишме кеше киттеләр теге очка, уздылар, монда шулай басып торабыз без. И аннан киләләр, елышалар безгә табан. Теге шул полковник. Ты три или два шага вперед. Ты былай бага, на глаз бага. Ну, кешенең күренә инде, как он выглядит, да? Сау сәламәтме или таза мужик, или бөгелгән анда. Вот, шага вперед, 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 безгә подошли безгә. Шул Витка бер яктан, мин бу якта басып торам. Виткага күрсәтте, три шага вперед. Теге китте, и шуннан бирле үзе белән все. Артык мин аны күрмәдем. Вот, только вот недавно вспомнил фамилиясын, фамилиясын оныткан идем. Забродин фамилиясы. Ә помню, исеме Витка, и күп мен җыенган инде мин нитәргә, эзләргә үзен. Әйткән иде, Красного Октября я. Здесь у родных был. Краснооктябрьдән, районнан. Вот. Все, значит, Тукта, нәрсә сөйлидем? Ну то, что Витька аны фронтка әйттеләр, адягыз, фронткамы китте ул. Ә, да, да. Настроение, да, чыгара, два шага вперед. Вот, ары бер якка китәләр, ә бу якка үзгәне. Мин подошел ары, ну где ты, откуда родом? Я там Сталинграда. А улицу помнишь? Помню, Дубовский, там 72. А, фамилия такой-то. Вот, все, родственники родные есть там остались. Язды, это помню, вот язды. Әлдә янында утырган инде таный бер сәтәм, а куда, куда нас? Стране уголь нужно. Ничего, никуда не пропадете. Вот только такие. Ну, мин аның альбомын найду, там очень много карточки. Равилдән сорармын. Анда ике альбомы Рәшитнеке. А это все одно и то же. Формен. Ну, тутамышкан даже яза. Да, да, сөйлә, сөйлә, Рәшит Да. Так, нәрсә сөйлидем менә? Язды, язды весь. А, да. Мы фамилияңне. Да, язды да. И все, сюда киттем бирия, анда дальше не барсын яза бара. Стране уголь нужен, а Да, уголь нужен. это стране уголь нужен. Ну что, Ну, бери и таким образом, Допишет. шул Витканы мин потерял. И безне бу, бу яктагыларны, значит, теге яктагылар кая киттеләр, наверное, скорее всего, армияга алдылар. А безне стране уголь нужно. Все, такая. опять, значит, килде машиналар, Студебекерларны шуны закрытылар. Үзләрен вокзалга ары. Телячий вагон состав тора. Чё? Не барсын перетащили кого надо. В общем, без уже опять телячий вагонда. Есть? Чё? Каяксыз гра. Ага. Кая калдым. Студебекер, да, помню. Этот, как его... Ну вот то, что сезне начали развозить. Ну да. Сине- Стране уголь Уголь нужен. нужен. Уголь нужно. То все, вагон тулды. Падает. Поехали. Халыкны кая анда расположили. Безнең машинада китерделәр. Тупикта тора вагоннар. Бер вагонга опять. Ачтылар ишекләрне. Ары все. Ну, бикләмиләр, нитмиләр вроде, все нормально. Короче говоря, поехали. Барабыз, анда мужиклар бага, тәрәзәдән это куда-то на север едем. Шул Пермь, Свердловский, Молотов и Молотов это есть Пермь. Молотов. Анда тукталды. Ну, долго ехали. И отсоединили безнең вагонны. А потом килде машина опять и алып китте шул нигә, ничек город. Кизил, Кизил. Шул Кизилга. Кизилдан, значит, анда Пермская область. бер 5-6 километр шахта начинается. Шул шахтага килдек, барак, общежитие. Все это штык, и располагайтесь там комнаты, все, она командует, уже этот, по комнатам. Шахтага приехали. И вот начали анда, ну, хазами покороче сөйлим, да? Сөйлә, сөйлә, Юк, ничек. без, без ашыкмыйбыз. Да, сөйлә, ничек это самое. Ну вот, шли без, шли без. Мин янымда, рядом ятып тора иде. Володька аты малай, москвич. Тоже оттуда же приехал кайсы. Ул тоже булган армиядә, булган пленда немецларда, аннан партизаннарга качкан булган. Вот так вот. Миңа әйтә, Рашид, ты чё не пишешь домой письмо? Әйтәм, а кому там писать? Никого нету там. Потому что там все разбомбили. Ну, кто-нибудь родня все равно есть. Адрес помнишь? Я там помню. Дубовская улица, вот дом номер такой-то. Район Ворошиловский. Ага, и все. И вот ул миңа нитә, әйтә, мин язам. Вот так и так и так и так хат язам. И конверт ябыштырабыз да ящиккә. И болар алалар, без же по соседской тора идек, вот күршеләр. Миннән хат алалар, анда өч ел, төгәл өч ел. Тукайдыр шулай, наверное. Шулай, наверное, да? Ага, тере Рәшит. Өч ел югалган, да? Да, вот он работал, значит, шул шахтада. Өч ел мин шахтада эшләдем. Вот и монда мин вот кулымда наколка 1944 год, этот шахтерский лампа, отбойный молоток, вот. Вот шул гына миңа ышаналар о том, что уже никуда не денешь. То, что шахтада эшләдем. Справка дает с ноября 43 по март 46 год. Разнорабочим в шахте Северной, который Ой. был направлен после освобождения из-под немецкой оккупации из города Днепропетровск. Значит, посадили вас на вагоне Днепропетровский, да? Ну, мин не помню город, Вот не знаю, помню, что да, только не помнишь. железная дорога, вагоны. Не помнишь, да. Ну так, тукта, кая тукталдым мин? Ну вот то, что хат, Хат алдылар. Алдылар. Ә, болар хат ала, монда самотох, вот шулай. Что ты өч ел, уже Күмделәр. мәрхүм давно уже. Ага. И мин мәрхүм әнием, и старшая сестрам Хафезе. Әнием әйткән, биргән теләк, әгәр бер улымнан килсә, первый барам, кая булса да үзен күрергә. И без, ә без шахтада, мин мактанмыйм инде, анда пробовал, конечно, молоток белән шулай тыгасың да ниләр, күмер Уголь, уголь. сивис атыла. Без ташый идек вагонеткаларда ниләр, баганалар для крепления. Вагонеткада китерәбез бире, и менә люфт белән биеккә тиебез анда, баганалар готовый кискән. И, значит, аска, аска штрекка. Вот шундый эшебез иде. И күмер белән дә елштыра идек бирегә, күтәрә, анда транспортер белән общий горага, значит, алып китә. И вот шулай бер көнне бер малай килде, мужик анда. Кто из вас Рашид? Я там я, там две женщины пришли, какие-то спрашивали эти. О, мин тиз генә, значит, чабары, люкка, значит, мине баксам, әнием белән Хафезе басып торалар. Слез, не дай бог. Все, килдек баракка, анда шул старший комендантны, значит, малайларны попросил на сутки перейдите в другое место, все же женщины. И освободили койкаларны. И шла, значит, бер көнме, ике көнме тордылар всего. Бер көнме, ике көнме. Недолго. И все. Сөйләдем үзләренә, кайдым мин шулай, әнәк язмадың. Ну, вот язырга кая язып, кая бәрергә анда, ящиклар юк же, кая партизаннар. Вот такое дело. Аннан, значит, так, что ты отвлекся? Аннан у тебя приступ аппендицита, Да, в больницу вот, попал. Тукта, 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 все, вспомнил. Киттеләр, шли мимо, да, уже совсем другое дело. Вот. Ага. Мендек биеккә тияргә баганалар, именно приступ аппендицит. Вот монда кискен. Үземне эләктерде, мин егылдым җиргә дә, бекләнеп ятып торам, малайлар килде. Что такое? О, не могу дышать даже, колет монда. И медсестра килде, скорая помощь, и үземне шул кизелга. Сразу, и сразу операционный столга, и обрезали шул аппендицитны. И анда озак ятмадым, не помню сколько дней, и выписали меня. И мин бардым, шул старшийга күрсәтәм, әйтәм, вот аппендицит вы мне сделали, вот эта бумажка. Язган анда, физический месяц не работать. Тяжело поднимать. Легкий труд. А вот это, что съездишь домой, может. Это с удовольствием можно, а почему нельзя? И все. И, значит, барам бухгалтерияга бирделәр үземә временный паспорт, Справку. Кәгазь такой, временный паспорт, акча и билет уже готовый билет. И мин киләм өйгә бире. Килдем бирегә монда, значит, все, суматоха на этом деле. Аннан мин әтиемнең браты, аның Мортаза абзый бар иде такой. Саратовда. Саратовда Хадиша апа. Саратовда килгән бире, миңа әйтә, ну нишләрсең монда, нинди эшләр? Давай, айда Саратовга. Мин артельдә анда эшлим, замначальником кем булып эшли анда. Хочешь сапожником, учеником, а хочешь бездә цех бар, тиреләр делает, ниләр, ясыйлар мех кәзә тиресеннән. Выделка. Выделка шкур. Ну, посоветовался, они да, монда иде, посоветовались, ну, давай, конечно, монда ничего. Бер кат алар аннан кожаный куртка китергәнделәр, мин базарда саттым да, булышайым сатышырга аларга. Вот аннан мине даже не, милиция тоткан инде монда. Может. Вот, я не помню, аны инде ничего сөйләргә даже. Ул за спекуляцию, да? Да, как спекуляция. Ну и ладно, в общем, и киттем ары туда. Анда, значит, учеником, сапожником выбрал. Ну, мужик мин, мастер, пожилой мужик шундый, нудный такой мужик, үземне өйрәтте. Ары килде бер зур борец, Жбанов. Ул циркта выступать булган. Вот. Аягына ниләр, борцовкалар наклеить резинки кирәк. Ну, бу мастер это, иди возьми у него ботинки там, пусть приемный, да, оформит все это. Ну, килдем ары да үзеннән шул ботинкаларын наклеили, анда икенче көнне килде алырга, мин чыгарып үзенә бирдем. Миңа әйтә, ты хочешь заниматься по борьбе? Это как? Ну, вот я преподаю в Спартаке там по борьбе, могу тебе этот, себе в секцию взять. Это да не мешал, я бы по боксу хотел вообще-то. Ага. Ну, как хочешь, в общем, хочешь по боксу, хочешь по борьбе, приходи в спортзал. И мин ары барам по боксу. Ну, давай по боксу. Значит, там анда. Аннан күпме йөрдем, инде ничә көннәр тора идем, Хадиша апаларда шул. Ага. Аннан начали этот, ну, Бороться начали. Бороться, да, выступать на этот, кроме тренировки уже боксоваться начали. Ну, Соревнования. ну, удачно, соревнования түгел. Спарринг. Так, во время Сами, тренировки, сами, да. Ну, была малайлар белән, ну, есть способность, есть, есть. Аннан бу тренер миңа бирә, значит, разрядный. Ул тотынды да мине шакарганда, былай, былай. Короче, борынымны монда Борыныңа. сындырган. Ага, мин И перегородка на всю жизнь. Перегородка сындырсындар. Ну, без киттек душка юынырга, мин үзем угылга кыстым да, да, башка, шакадым, что надо, без всяких правил. Ага. Ул жалость ителгән тренерга. Тренер миңа икенче көнне әйтә, слушай, Иди. Тебе пойдет борьба. Ты спокойный такой этот, Да, давай, наверное, спокойный. переходи по борьбе заниматься. И ушел, начал она по борьбе заниматься. Первенство города Саратова первое место занимать итәм. Вот. Потому что по годам уже мин вообще вроде молодой, да, а физически развитый сильно. Вот. И сколько времени прошло, мне посоветовали Женерга, то время, әлдә, 47-й год был, да? 50. Насчет спорта дело, жидко дело было, да? Вот, 57. Обосновать преподаватель юк. Ну, меня как способного спортсмена решили Ростовка На учебу. на учебу тренера. Ну и все, выписывает документ меня, командировочный, и ары. Мин аннан заезжаю бире Волгоградка, киләм бире машика да, в общем, беләм, шул көнне кайчан чыгардылар, син юк идеңме? Кесәмнән моннан. Мин камера хранилищеда сдал ниемне, портфельне, анда белья, нәрсәләр, аның ботинкалар, ниләр. Камера хранилищега бардым алырга. И монда карманы штанда жапняк ителә иде. Вот. Всё И вытащили. малай ниндидер кашынып йөри артымда. Мин никакое внимание. И чыгарган портмоненнан. Анда акча да и документлар да весь. Мин хлоп юктыр монда. Все, никуда не Все, поедешь. документов ничего нету. И нидән дә. Камера хранениедан затларны да бирмиләр ничерта. Аннан ходил. Бен, по-моему, син анда идеңме? Да, Иркия и мин идем, Иркия. Иркия белән. Вот. Вы это идите в милицию, сейчас А, заявите, что у вас документов вытащили. Вот. И бардым, рядом же анда милиция иде раньше әлдә. И шул начальник это: «Подожди, может, подбросит документы, если деньги забрали, а это подкинуть им не нужно». А там Сейчас. как же ждать, я должен на сбор туда ехать. Ну тогда езжай, если появится, значит, сообщим, где вы. Бирдем адрес. И, значит, яздылар кәгазь, что действительно такой-то, такой-то, ну, пропали документы, то-то, то-то, то-то. Шул кәгазь белән мин, Ростов. Да, и Ростов. киләм ары, управление, значит, меня в гостиницага, и все. Значит, начали там заниматься, тренироваться, все это дело. Ни паспорт, ничего сорамадылар. Сорадылар, все, она запрос Саратовдан переговорили, сказали, да, вот такой-такой наш человек послано Рядом туда. еще. Молодцы. Все удачно, в общем, все анда. И мин вертаюсь и начинаю хлопотать паспорт яңаны. А, родился это Морозовский, да. Вот яздык Морозовский, да, Морозовскийдан. Анда это же дело было уже, война, анда немецлар иде, разбомбить иткәннәрме, ниме. И миңа день рождения сеңелемнең 29-го года. А фактически мин 26 елгы. Понял? Ну, нишләргә, да черт с ним әйтәм. Да, зато армияга Позже кит. Попозже барырмын. А оказывается, мин много потерял от этого. Өч елга раньше мин на пенсии лишний эшләдем, да? Вот. Да. Ну ладно, дело не в этом. Значит, ладно. Теперь анда занимаюсь, все это дело. Потом, значит, меня опять на повышение веду секцию по борьбе, спортивную школу молодежи. Вот. Посылают в Ригага на повышение квалификации. В Ригага поехал. Ну, Кая? Рига. Рига. Прибалтика. Прибалтикага. Вот, анда да тоже все, все нормально, аннан вертаюсь. И монда уже армияга повестка. Понял? Ну, нишләргә. Все, забрали в армию. Киттем армияга. На Украине слушай. И Увезли в Западную Украину, да, служил. Закарпатье, Львов. Львов там еще дальше, анда Дрогобыч, городок, воинской часть райд. И вот ары килдем, эшелон, блин, все это, ну, вагонда, анда шухарили, пока доехали, анда много, это нечего рассказывать. Вот. И, значит, штабка анда сыры. Где работаешь? Нигде. Работал сапожником, так, профессия. В последнее время тренером. Ну, тренером, да, по борьбе. И ты сразу я что не держал, да, заместителем. А аларда как раз физрук полка забирают в Германию. Некому там, нет лишних офицеров никого. Миңа әйтә, а ты разбираешься этот, в спортивных инвентарях? А там как же не разбираюсь? Перчатки, боксерский, конь, перепрыгнуть, бревно, лестница туда-сюда. Ну, пойдет. Ну, в общем, ладно. Потом как-то сколько времени прошло, чакырталар штабка киләм ары, бу не, старший лейтенант миңа, значит, язды вот, вот это, лошадь, конь, конь, касы перепрыгивает. Ну ладно, ну дело не в этом. И вот так вот начал мин секцию собрал анда. Татар Казаннан бар иде бер на легчайший весы. И выступать итә идек анда Дрогобычта. Мин инде бу малайлар белән урманга йөртмиләр иде үземне. Мин уже секция белән занимаюсь. Понял? А ковер юк иде безнеке нидә. В счастье, спортзалда. Без нилән йортта язын шулай 5 на 5 казып бер 30 сантиметр җир, ары таллар, өстән брезент, там опилка и там, ну, ковер я, в общем, мин белә идем. Этот, слышал, как делается это, когда. Ну ладно, короче, да. Все, отслужил. Теперь еще, еще интересно еще. Да, выступать итәргә появились бер грузин, ике армян, малайлар. Кайсылары перед войной, не, перед армией забирать, учились в цирковое училище, да. И вот их забрали в армию. Алар килделәр миңа да, давай организуем этот Секцию. Группу акробатов. Вот ты будешь нижним, а мы будем делать эти. Ну давай попробовали, значит. Мин на мост становлюсь, миңа тагы бер мост, теге өченчесе менә ары, а теге анда на руках стойки делает, значит. И сикереп төшә, или шулай тотып торам, былай, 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 нитәләр. Ну, короче говоря, минут 15 на сцене без выступаем такие приемы акробатические, ладно. Ну, вот так тоже сочковали. Все время по воинским частям килә заместитель. Поехали, ребята. Там концерт, значит, какой-то день, там военный или что-то. В клуб туда-то, туда, воинская часть. Анда связистлар, ниләр, күп воинская частьләр. Ну, еще интересно. Значит, 40, 52 год, первенство вооруженных сил в России, первенство вооруженных сил по борьбе, СССР. Классической борьбе. Ага. Все, меня предупредили, подготовь ребят, поедете во Львов, значит, на подготовку. Кто пройдет, кто не пройдет, значит, вернуться назад. И все, алып киттем мин боларны ары. Грузин. Анда, значит, начали тренироваться, анда күп Львовта борецлар. Үзгә воинский частьләрдән. Ну, они никто не прошел, мин ялгыз гына. Эләкте миңа мастер спорта. Офицер. Ну, заслуженный мастер спорта по борьбе. Хотел тоже поехать на вооруженных сил. И прикидочные миңа подсунули, значит. А до этого мин аның белән тренировался несколько раз. И мин аны все же перехитрил. Вот, и так вот бросили, я развернулся, и оказался я наверху. И эләктердем инде. Все, миңа победа. А он отстал. И вот мин один только шел, весь командадан на первенство вооруженных сил поехал, 52. А монда уже идет слух, демобилизация идет. В 49 году, 49, 50, 51, 52, 4 года уже, да? Демобилизация. 4 года. И все. И это я бы домой поехал, после поедешь. Еще нету приказа, чтоб официально, чтобы демобилизация. И вот поехали в Киеве. Было первенство вооруженных сил в 1952 году. Вот анда минем монда кабыргамны сындырдылар. Но мин все равно выступал. Короче говоря, без Сынган кабырга белән, да? Юк, анда инде парафинга капладылар, ниттеләр, вроде это. Ну, әгәр если не трогать, ничего. Вот очы, очы, кабырга очы анда. Ну, короче говоря, без этот Прикарпатский военный округ занял четвертое место. Нормально. Со всего Советского Союза, Вот сколько есть воинской части. И все, килдем бире, имела документы, и все, и мин приехал өйгә. Дүрт ел служил, получается. Дүрт ел отслужил. Ну, так-то. Ром. Ну тогда так и было, наверное, да? Килдем бирегә, Сугыш, потом әллә армия. Әлдә сугыш, сугышка да эләктең, Рашид абзый, аннан соң тагы армиягә да. Да. Да, и этот, кайтам бире, монда учеником же эшләдем, а там мастером. Саратовда. И мине Саратовда куялар заведующий мастерской сапожныйга. Вот, монда, значит, аннан и соревнованияга все же ездил. Булдым, значит, в Москве, и в этом, в Ереване, Тбилиси на соревнованиях. И последний раз, Борьба. Последний раз поехали в Москву, под Москвой ничек кала анда. Мытищи всякие. А? Мытищи юкмы? Юк, юк. Недалеко бер 30 чакрым, наверное, Ну, 20 там чакрым. много этих. Подольск түгелме? Түгел. Дома. Анда цирклар, һәрбер урамда цирклар, цирклар. Ярославль, Ярославль. Во, точно. Там церковь. Ярославе соревнования. Ну все, она хотя бы соревнования там, ну, все, кончился. Мин Москвага командой. И мин это малайларга, я жениться собираюсь, мне костюм, поедем в Москве, там, в ГУМе и где, хороший костюмчик купить надо. И пошли, шайкой ходим, значит, кердек ГУМга, анда продавщица, это, я вот жениться собираюсь, мне надо костюм хороший. Есть чехословацкий хороший, к нам пришли такие костюмы необычные. Темно-синий, шла, незначительный белая ниточка, блин, полоскалар. И вот шул костюмны кидем. И мин, по-моему, тимәдем Саратовага да килдем бире, да? И вот, и свадьба вот. А баян, Блин, баян я ж тебе килдем. Подарили, что ли? Син баяном приехал, пришел, хороший баян был у тебя. Да этот баян ерлата инде. Сам Вот купил. такое дело. Все. И өйләнәм, туй, монда все прошло. Моның атасы, значит, миңа әйтә, син беләсең нәрсә, улым, эшкә, бу это все ерунда, мастерскойлары не, кер эшкә с заготовителем. Ата баласы булырсың. Ада, и уговорил үземне заготовителем. Кердем заготовитель, бардым облпотребсоюзга, значит, анда Заготовитель шкуры, да, вот тут? Шкуры, шкуры собирал. Аннан И вторичный сырье. И вторичный собирал, йомырка да заготавливали. Все, давали анда даже ниләр, всякий энәләр, епләр. Раньше же было этот Крышки. дефицит. Әллә дә чемоданда на кучалар валяются. Крышки. Вот. И все, начал заготовителем работать. Чай. А- Ата баласы булырсың ничек аны аңгарырга? Ну, в общем, будешь алкаш тегел настоящий человек. Ну, считай, все возле тебя. Деньги, акча всегда кулда, унар мең акча, надо же уметь держать его. Заготовку. Ул синеке тегел, а үзгәләр анда тотына ебетергә дә тоже, лыйлар то нитәләр то, грабили то. И самый лучший заготовителем был. Бирдә Градищада эшләдем сперва заготовителем, аннан куйдылар зав складом үземне. Вот. Зав складом. Аннан зав складыннан киттем тоже, да. И заготовителем... Мариновка. А? Мариновка. Мариновкада түгел әле. Ну, от Калача, Ну, Калачевский район. Береславский или там, Юк, за Максим Горький. Нариман там, За Максим Горький ничек әйтелә? Рогачик. Рогачкада. Нижний Рогач. Сез уже Волгоградка килде, Сталинградка килдегез уже. Ну да, монда өйләндем, монда и монда күчтем Монда, совсем. доктор, да, да. Всё. Уже И вот шулай. вот бу избада, да, уже аннан соң. Сез Да, сатып алдык вот бу избаны Недостроили. 60 елны, да? А сугыштан соң теге Или Турзинчик. Дубовский. Дубовский урамына кайтмадыгыз сугыштан соң, да? Ә? Сугыштан соң мәтәм Дубовский урамына кайтмадыгыз. Мин килдем бире. Бире моннан шул Мортаза абзый мине дядям алып китте Саратовга, чтобы мин Ну да, профессия мин зазырым. аңгардым, аннан И мин Дубовский- Саратовда тордым 12 ел. 12 ел. А после армии инде тоже бераз генә бер берничә ел гына, да? В 52 году а женились в каком? В 54-м. В 54 году женились. Вот. Ә Дубовскийда торды аның старший брат Хөсәен абзый. Минем бабаем был. Хөсәен абзый. аны А ул сөйләп. сугыштан этот килде качан ул Дубовскийда, да, сразу Да, килде? да, А, тут да. Тоже ту историю. Хөсәен абзый. Да, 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 да. андалар элки йортта ясадылар шул блиндажны настоящим, и утта провели, все нормально было, Рәшит тә помогал. А потом он стал строить одну кухню, сзади вторую кухню, и а потом юл чыгарырга тотындылар, А, да, тоже снесли в этот. Дорогу стали делать и квартиру. Чуть-чуть эләктермәделәр безнең. Ке- Прямо граница заборы. Первый, Да, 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 да. калды. Шул изба. Так, ну что, это Рамазан ае бетмәде әле, да? Юк. Күпме калды? 10 көн. Ун Ә, көн, да, да, ун дигәнче. көн. 10 15-ендә, да, ает. Ну, Уже ает. приблизительно, да. 15-ендә. Син рүзә тотасыңмы? И син дә тотасың. Мгм. Вот шулай. Эшләп до пенсии эшләдем заготовителем. Аннан пенсиягә чыктым. Үземнең друг яшьте бире Охотник. Охотник. ЛПСК монда лесником. 13 ел лесником эшләдем. После Сад, пенсии. сад, да. После пенсии. Уже на пенсии уже, да? Да. Вот так что стажем да, больше, чем надо. Ну что, тогда чай не пьем? Юк. Юк. Юк, не хотите. Ну, сөйләргә җиңел. Ает юлыгырга килербез. Килеп, Да, килеп. давай. Былай, былай гына теге чәйләргә. Эчмәгән чәйне эчәргә. Мин Равилдән сорармын. Рәшитнең бар ике альбомы. Икесен дә таба алмадым. Бу вот среди нас, вот у него. Анда аның күп карточкалары. Ә бу нинди карточкалар? Бу син Борецкий. И мин тогда это вам дам. Полусредний вес у меня был. Полусредний вес. Полусредний. Да, 72. А миндә 75-76, 4 килограмма загонял вес перед соревнованием. Мунчада, да? Да, мунчада или бегал. Ну, мунчада легче, конечно. Чабынасың анда бер ике сәгать. А то вот горбуга утыртасың да на пятый этаж, на шестой этаж. Бер кат барып килсәң, все, пот льет, вес теряется. Вот такие дела. Ярый, что, җыенабыз. Да. Рәхмәт үзегезгә. Сезгә Сезгә бик зур рәхмәт. Мгм.